Хөрмәтле фикердәшләр, менә мин инде бишенче ел шушы конференциядә чыгыш ясыйм. Һәм шушы конференциягә мине чакыралар. Шушында килгәч, шушы мәдрәсәдә мин үземә бик күп кирәкле, файдалы материаллар тупладым үземә. Бу шулай булырга тиеш тә иде, шулай булды. Бик рәхмәт җитәкчеләргә, шушы мәдрәсәне җитәкләп алып баручыларга һәм шушы конференцияне оештыручыларга. Мин нәрсәдән башларга телим? Менә башта безнең менә шушы конференция башлану алдыннан шундый белешмә тәртибендә матур гына чыгыш булды. Ул чыгышта минем доклад белән каршы килә торган бер урыны бар. Һәм ул Шиһабетдин Мәрҗани өйрәтмәләренә дә каршы килә. Моны гаепләп әйтә дип уйламагыз, шулай бергә-бергә җыелып сөйләшкәндә чынбарлык ачыла. Менә без нең тарихчылар күп кенә вакытта безнең борынгы бабаларыбыз болгарлар булган диләр. Әйе, булган. Ләкин болгарлар гына булганмы? Юк, болгарлар гына булмаган. Казан халкы да булган. Казан. Шиһабетдин Мәрҗани бу турыда инде үзенең хезмәтләрендә бик күп язып калдырган. Ул һәрвакыт Болгар һәм Казан дип сөйли. Шул Безнең халкыбыз тарихында болгарлар да булган һәм Казан дигән халыклар да булган. Менә болай хәзерге ачышларны күздә тотып, аерым әйткәндә, болгарлар алар болай халык термины белән әйткәндә мишәрләр. Ә инде урта диалектны йөртүчеләр казаннар. Һәм алар Казан ханлыгында һәм Казан шәһәрендә төзегән халык. Бөтенләй башка халык. Менә шушы ике халык, мишәрләр һәм урта диалект вәкилләре, безнең халкыбызны борын-борыннан шушы берләштереп киләләр, алар үзләре дә берләшеп баралар һәм берләштереп киләләр. Дөрес, Казан ханлыгы төзелгәндә, Мишәрләр Казан ханлыгын башта ук рус ханлыгына, рус дәүләтенә буйсындырырга тырышучылар, бу юнәлештә алар бик күп эшләгәннәр һәм, дөресен әйткәндә, җиңеп чыкканнар. Менә шушыларны искә алырга кирәк, искә алырга кирәк һәм киләчәктә сөйләгәндә дә бездә әнә шул болгарлар булган, Алар мишәрләр һәм урта диалектта сөйләүче казаннар булган. Алар Казан ханлыгын һәм Казан шәһәрен төзегән кешеләр. Өлеше. Менә безнең Унбишенче йөзләргә караган бер кулъязма бар, руслар кулъязмасы. Шушы кулъязмада әйтелә, болай диелә. Косан, Кусян дип язалар алар, Кусян. Кусян дигән шәһәр Хәзерге Казан шәһәре шулай аталган элек һәм аның халкы да Ку-сян дип аталган. Менә бу турыда әле мәрхүм Халиков исән вакытта ук зур бәхәсләр йөргән. Нәрсә соң ул Ку-сян? Ку, билгеле инде, элек-электән килә торган ак йөзле халыклар дигән сүз. Сән ул. Сөн сүзенең русча әйтелеше. Рус бит сөн дип әйтә алмый. Рус сән дигән шуны. Сән. Һәм бу сән дигән сүз, әнә шул кабатлап әйтәм, сөн дигән сүздән килә. Ә сөн ул төркиләрнең борынгы төп исемнәренең берсе. Безнең төп борынгы исемнәребезнең берсе, сөн, икенче төрле с һәм һ авазларының алышынуын күздә тотсаң, алар һуннар. Сөннәр, алар һуннар. Менә безнең Татарстанда да, Башкортстанда да үзебезнең халык яшәгән бик күп җирләрдә сөн авыллары бар. Сөн елгасы бар. Бу Сөн әнә шул һуннарның төркичә әйтелеше Сөн дип. Шулай Сөн дип йөртелә дә ул. Менә шул яктан караганда безнең әнә шул рус кулъязмасы, унбишенче йөздә үк язылган рус кулъязмасында безнең Казанны, безнең Халкыбызны дисәк тә ярый инде. Ку сән дип бирә. Халыкның исеме дә шулай, шәһәрнең исеме дә шулай. Куны әйттем инде, сән, сөн. Димәк, менә без тарих белән таныша башласак, бик күп Сүз ишетәбез, бик күп сөйлиләр һуннар турында, гуннар турында. Бик күп сөйлиләр. Бик күп языла да. Ләкин кайда яшәгәннәр алар? Кемнәр булганнар алар? Алар нинди хәзер язганда да безнең турыдан-туры үзебезнең бабаларыбыз дип язмыйлар, каядыр читтә яшәгән төркиләрнең бер төре. Ә сән, сөн дигән сүз, сөн безнең хәзерге атамабыз. Һәм безнең төрки атамабыз, төп атамабыз, сөн. Хун дигән сүз инде. Менә без хуннар турында әллә нәрсәләр укып йөрибез, йөрибез, ә үзебез хун икән бит без. Хуннар. Чын мәгънәсендә хуннар, ягъни төп төркиләр. Төп төркиләрнең бер төре. Менә шуларны истә тотканда, менә бу Казан, Кусан сүзенең менә шулай таркатуы, таркатылуы, таркатып аңлатуы менә шуңар китерә. Без үзебез дә кусаннар, Казаннар, безнең халкыбыз Казан дип аталган һәрвакытта да. Казаннар. Аны Казанны халык халык үзе аңларга тырышкан. Нәрсә дигән сүз икән соң ул Казан? Карагыз, ул бит чынлап та Казан сүзенә якын. Казан сүзенә, аш пешерә торган казан сүзенә якын. Менә шуннан аны инде бу Казан дигән исемебез халыкның аш пешерә торган казан сүзеннән чыккан икән. Ничек чыккан? Ул турыда инде татарча безнең китапларда, татар әдәбияты китапларында бик күп фикерләр әйтелгән, бик күп мисаллар китерелгән. Имеш, бер байның ярдәмчесе су алырга киткән дә, Казан елгасы янына шун алтын казан белән киткән, алтын казан белән киткән һәм шунда алтын казанын төшереп җибәргән, имеш. Су төбенә. Шуның өчен безнең елганы Казан дип атаганнар, янәсе. Казан дип атаганнар. Һәм шуннан инде Казан сүзе безнең төп исемебез булып киткән, ләкин шул туктаткан да аны эзләнүне. Димәк, без Казан. Су аш пешерә торган казан дип йөртеләбез дип халык этимология шуңар килгән дә халык. туктап калган, яңадан эзләнмәгән. Чөнки Казан сүзе болай да ачык бит. Эзләнми дә була. Менә шулай иттереп Казан сүзен әле менә әйттем инде, Халиковлар белән үк тар тар дигән сүздән, алар инде татар дигән сүздән баш тарталар. Шулай иттереп үзләренә Әзербәйҗан сүзен, Комык сүзен, нугай сүзен һәм башка элекке терминнарын кайтаралар. Шулай иттереп, бик күп төрки халыклар үзләренең элекке терминнарын алып калалар. Татар дигән сүзне ташлыйлар. Татар дигән сүзне ташламыйлар берничә халык. Себер татарлары, Себер төркиләре, Идел төркиләре һәм Кырым төркиләре. Татар дигән сүзне ташлауның кирәген тапмыйлар, шулай ук һаман татар дип йөртәләр үзләрен һәм аларны хәзер язганда Көнбатышта бөтенесен тартар дип язалар, тартар, тамук кешеләре дип. Чөнки анда татар дигән сүз юк. Менә шулай иттереп безнең тарихыбызда Татар дигән сүз тартар дигән сүздән килә торган татар дигән сүз таралып китә. Без үзебезнең татар дип сөйлибез, татар дип мактанабыз, татар сүзен мактыйбыз. Ләкин менә Татар иҗтимагый үзәге дүртенче елда язып чыкты, татар дигән сүз безнең халкыбызны киметүгә алып бара. Ни өчен? Чөнки татар дигән сүз хәзер руста татар-монгол сүзе белән бәйләнгән бик начар сүзләрнең берсе, һәрвакыт ачулануга дучар ителә торган сүз. Менә шуның өчен алтынчы сыйныфтан башлап хәзерге мәктәпләрдә татарны хурлау, татарны Татар-монголны инде, безне түгел. Ул безгә карый соң, барыбер. Татарны хурлау дәвам итә. Менә шулай иттереп, бу татар иҗтимагый үзәге дүртенче елда ни ясады инде, безнең балаларыбызның күбесе татар булып язылырга кыенсыналар, чөнки татар сүзен һәрвакыт менә алтынчы сыйныфтан башлап, алтынчы класстан башлап, аны Мәктәпләрдә хурлау бара. Менә шундый каршылыклар һәм без элек-электән Казан дигән сүзне алганбыз икән, Казан, Казан ханлыгын төзегәнбез, Казан шәһәрен төзегәнбез һәм Казан дип йөртеләбез. Казан. Ак сөннәр дигән сүз инде. Менә шушы уйларга кирәк бергәләп, безгә Косан сүзен кайтарып, әллә халкыбызның Косан дип атауны башлыйбызмы, әллә шул татар иҗтимагый үзәге белдергәнчә, татар дигән сүзне инде һәрвакыт әйтә, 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 менә шул татар дигән сүз аркасында үзебезнең халкыбызны әкренләп-әкренләп юабызмы, югалтабызмы? Менә шушы проблемалар минем докладта бар. Мин инде аны бик озак итеп, берничә лекция итеп сөйләргә мөмкин, ләкин менә төп фикере шул. Рәхмәт. Рәхмәт.